Шығарылышыбызын дәвам итәбез. Татарстан балықшылары уңышлары белән сықландыра. Соңгы 2 атна ішінде оларға инде бірнеше гигант жайын балығын тоту бәхеті елмайды. Яңа рекорд 100 кило шамасы жайын балығы. Вот, друган, такая рыба. Ты не верил? Вот она есть. Кама тамағында яшәүче берәү әнә шундый зур балык тоткан. Көймәдә 87 килограмм авырлыктагы җәен балыгы. Мондый авырлыктагы балыкны тотуы бик авыр. Шулай да тәҗрибә күрсәткәнчә тотарга була. Икенче берәү тагын да зурак балык тоткан. Сергей Николаев шулманнан тоткан җәен балыгы 100 килога якын булып чыга. Ловили судака, при ловле судака клюнул сом. Судак балыгын тотарга чамалаган идем. Кармакка җәен балыгы капты. Без аны ярга 2 сәгать чамасы өстерәдек. Бик җайсыз булды. Күп тапкырлар җәен балыгын тотканым булды. Бу кадәр 100 килолысы бер кайчанда эләккән юк иде. Bütün республика балыкчылары социаль челтәрләрдә үз табышлары белән уртаклаша. Җыен балыкларын зур суда гына тотмыйлар. Менә тагын бер бәхетле кеше Акбарс арена янындагы Казан суда 25 килограммлы балык эләктергән. Яки менә Идел ярында 63 килограмм авырлыктагы балык кармакка эләккән. Белгечләр моңа гаҗәпләнми. Республикада балык тоту өчен урыннар уңайлы. Шуңа күрә шактый зур балыкларны да тотарга була. Это самый крупный объект нашей ихтиофауны. Безнең як суларындагы иң зур балыклар җәен балыклары. Алар 100 килограммга кадәр яки күбрәк тә булырга мөмкин. Татарстан буенча бу нормаль санала. Татарстаннан читтәге кайбер төбәкләрдә күбрәк авырлыктагы балыклар да очрый. Тик менә шундый зур балыкны ялгыз гына тоту куркынычлы. Балык көймәне әйләндереп капмаса, балыкчыга зыян килергә мөмкин. Тик бу балыкчыларны куркытмый. Һәр кайсы берәр центнер авырлыгы булган балыктарга хыяллана. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.